Сайлаулар 8 округта Боданлы, Вәрешбаш, Мәлләтамак, Метрей, Михайловка, Түбән Табын һәм район үзәгендә 2 участокта узды. Сайлау участоклары 7 сәгатьтән эшли башлады. 1986 санлы банк сайлау участогында теркәлгән райондашларыбыз активлык күрсәтте. Әлеге участокта тавыш бирүчеләр дә күп, 920 кеше. Сәгать 10-га шуларның 387-се тавыш биргән иде инде. Безнең банк сайлау участогы, без 920 кеше саны белән кирип киттек сайлауга. Сәгать 10-га инде менә безнең сайлап китүчеләр 387 кеше булды. Алла бирсә инде, әйбәт кенә үткәрербез без дип торабыз. Кешеләр әйбәт киләләр. Сайлау участокларында бәйрәм рухы биреп татарча җырлар яңгырады, полиция хезмәткәрләре тәртип саклады, иҗтимагый оешмалардан күзәтүчеләр эшләде. 1980 сайлау участогы 483 кеше сайлау бирергә тиеш. Хәзерге вакытка бер 60 кеше килде. Алай иртәнге якта актив, пока хәзер бушады. Тора барды, халык активлары бүлебез. Сәгать 10-га Вахитов сайлау участогында тавыш бирүчеләрнең 135 гражданлык бурычын үтәгән иде. Сайлауда район буенча 1866 кеше катнашырга тиеш булып, шуларның 37% сәгать 10-га кадәр тавыш бирде. Гомумән алганда сайлауларда 1591 райондашыбыз гражданлык бурычын үтәде. Сайлау нәтиҗәләре белән газетабызның Чәршәмбе санында таныша аласыз. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.